Барча мактау, дандаулар бер Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфесләребезнең бозыклыгыннан, әмәлләребезнең начарыннан без бер Аллаһка гына сыйынабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне инде Аллаһ Тәгалә үзенең әдиллеге белән адаштырса, аны бер кем дә туры юлга күндерә алмас. Шаһидлек бирәбез. Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер ибадат кылына торган, табына торган зат илаһ юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шулай шаһидлек бирәбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, аның кулы һәм илчесе, аның Әһле бәйтенә, сахабаларына, һәм инде аларга йөргән барча мөмин мусламаннарга Аллаһ Тәгаләнең салаватлары һәм сәламнары булса иде. Тормышыбызга күз салсак, һәр нәрсәнең үз кагыйдәсе, үз инструкциясе, үз кануннары бар икәнен күрәбез. Һәм инде кешеләр иминлеге өчен ул кагыйдәләр гадәттә китап рәвештә бер җирдә тупланган. Һәм инде моңа тормыштан күп мисаллар китереп була. Мәсәлән, инде автосалонга баргач, яңа машина алганнан соң безгә нәрсә бирәләр? Шуның белән бергә техпаспорт, инструкциясын бирәләр. Бит инде һаманда мәсәлән язылган, нинди май салырга, нинди бензин салырга, гомумән машина яхшы эшләр өчен һәм инде озак итеп эшләр өчен безгә төрле киңәшләр, төрле тәкъдимнәр язылган китап бирәләр. Һәм инде мәсәлән башка техника алсак та, без күреп торабыз, һәр вакыт аның инструкциясе бар. Һәм инде мәсәлән юлга чыксак та, юл йөрү кагыйдәләре бар. Мәсәлән, бер фирмага эшкә керсәк, ул фирманың үз эчендәге булган кагыйдәләре бар. Гомумән инде бу дөньяда һәрбер нәрсәнең үз кагыйдәләре бар. Һәм инде булар ни өчен эшләнә, ни өчен языла, ни өчен бирелә? Әлбәттә кешеләрнең иминлеге өчен. Һәм инде кайбер кешеләр инде теге динне бик яратып бетмәүчеләр, динне сүгүчеләр әйтәләр ди. Ул динне ни өчен ди уйлап чыгарганнар? Кешеләр белән идара итү өчен ди. Әйе, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә динне ни өчен индерде? Безнең тормышыбыз тәртиптә, иминлектә булсын өчен. Һәм инде кешенең табигате шундый, табигате шул, ул гынаһ кылырга ашыга. Үз шәһвәтен үтәргә ашыга, тырыша. Һәм инде әгәр инде тормыш кагыйдәләре, шушы кануннар, кагыйдәләр булмаса, бу нәрсәгә китерәчәк? Хаоска. Инде буталчаклыкка, да? Һәм инде күз алдына китерик, мәсәлән, шундый кагыйдәләр, тормыш кагыйдәләре булмаса, нәрсәгә китер? Хаоска. Кешене үтереп, кешенең малын ашап, бер-берсенә зыян китереп, халык һәлак булыр иде. Һәм инде бүгенге көндә без моны үз күзләребез белән күреп торабыз. Ни өчен? Чөнки кеше бер кемдән курыкмас иде һәм бер кемдән уялмас иде. Шуның сәбәпле бу хаоска китерер иде. Шуңа күрә дә кешеләргә җир йөзендә дөрес һәм тыныч яшәсеннәр өчен, имин яшәсеннәр өчен Аллаһ Тәгалә тормыш кагыйдәләрен индергән. Индереп кенә калмаган, шушы тормыш кагыйдәләре буенча үз үрнәгендә яшәп күрсәткән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны индерде, җибәрде. Һәм инде ул кагыйдәләр җыелмасы, ул кагыйдәләр кайда җыелган? Без белеп торабыз, Аллаһ Тәгалә тарафыннан индерелгән Куръан-ы Кәрим китабында. Һәм инде Раббыбыз Нахл сүрәсенең 89-нчы аятында әйтә: "Ва наззална алейкал китаба тибьяна ликулли шай'ин ва худан ва рахматан ва бушра лил муслимин." Һәм эй Мухаммад ди, без сиңа Куръан-ы Кәримне индердек ди, һәр нәрсәне аңлатып бирүче, кулланма кебек ди. Һәм ди ул мөэминнәргә, мусульманнарга һидаят, рәхмәт, сөенеч итеп индердек ди. Ягъни бу аяттан күргәнчә, шушы Куръан-ы Кәримдә бөтен сорауларга, бөтен мәсьәләләргә җавап бар. Булсын ул, мәсәлән, гаилә мәсьәләләре, булсын ул иҗтимагый мәсьәләләр, булсын ул икътисади мәсьәләләр, шушы Куръан-ы Кәримдә һәрберсенә әлхәмдүлилләһ җавап табып була. Шуңа күрә дә без Аллаһ Тәгаләнең китабын, Куръан-ы Кәримне өйрәнеп, аңларга, ашыгырга тиешбез. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мәчетләр эшли, мәдрәсәләр күп, Куранны укырга өйрәнгән кешеләр күп булды. Кардәшләребез арабча Куръан-ы Кәримне укыйлар, апалар, бабайлар шулай яшьләр бит. Ләкин шул вакытта шушы укылган аятләрдәге, шушы укылган сүрәләрдәге булган мәгънәне тормышка ашыктырып, шуның буенча яшәүчеләр әз күренә. Инде кайбер вакытта
шундый кешеләрне күреп була, Кур'ан-ы Кәримне укый, валакин кайбер намазларын калдыра. Мәсәлән, Кур'ан-ы Кәримне укый, матур итеп укый, тулысынча капланып йөрми. Яисә мәсәлән, Кур'ан-ы Кәримне укый, шул вакытта яңа юлларны уздыра, бит. Шуңа күрә дә әлбәттә шунлыктан шушы Кур'ан хакын дөрес итеп үтәр өчен без Кур'ан Кәримнең иңү сәбәпләре турында берничә сүз әйтербез. Инде аларның иң әһәмият булганы турында әйтеп китербез. Һәм дә Кур'ан Кәрим иңүнең беренче сәбәбе ул әлбәттә гыйбадат кылыр өчен. Аллаһ Тәала безгә Кур'ан Кәримне иңдерде, без шул Кур'ан Кәрим белән гыйбадат кылыр өчен. Һәм инде без бу дөньяга зур олы максат өчен барлыкка килдек. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу Тәала әйтә: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Һәм инде кешеләрне һәм җиннәрне ни өчен яраттым, ни өчен барлыкка китердем? Миңа гыйбадат кылсыннар өчен ди. Шуңа күрә дә шушы зур максатыбызны онытмыйк. Шулай инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте: кем ди Кур'ан-ы Кәрим укыса, шушы Кур'ан укыган өчен бер хәрефе өчен аңа динәрсә бер әҗр савап языла ди. Һәм шул ди әҗр савап унга тапкырлап бирелә ди. Һәм инде башка хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لمن قرأه. Кур'ан Кәримне укыгыз ди, Пәйгамбәр алейһиссалам әйтте. Ни өчен ди? Чөнки ди ул Кур'ан-ы Кәрим шәфаәтче булып киләчәк ди кыямәт көнендә Кур'ан укыган кеше өчен ди. Шуңа күрә дә тырышып күбрәк Кур'ан-ы Кәримне укырга. Һәм инде билгеле булганча, гыйбадәтләрнең иң мөһим булганы намаз. Кур'ан укылмыйча аны башкарып булмый, әлбәттә. Һәм инде икенче сәбәбе, Кур'ан Кәримнең иңү сәбәбе фикерләү, уйлану һәм гыйбрат алу өчен. Без инде мәсәлән бер аятны укысак, тырышык шушы укылган аятның тәрҗемәсен, мәгънәсен аңларга, шушы анда әйтелгән сүзләрне фикерләп. Раббыбыз Аллаһ Тәала, менә шушы мин аятны укыдым. Раббыбыз Аллаһ Тәала бу аятта миннән нәрсә таләп итә? Мине нәрсәдән тыя? Нәрсәгә өнди? Нәрсәдән гыйбрат алырга чакыра икән дип үзебезгә сорау бирик. Һәм шул вакытта инде Кур'ан-ы Кәримнең хакын үтәгән булырбыз. Һәм инде Аллаһ Субханаһу Тәала Сад сүрәсендә әйтә: "Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиядаббару аятихи ва лиятадhakкара улул албаб." Без ди мубарак китапны, ягъни Кур'ан-ы Кәримне, аятларын уйлап, фикерләп аңласыннар һәм акыл яллары вәгазьләнсен өчен дип индердек ди. Һәм инде өченче сәбәбе, иң төп сәбәбе шушы без Кур'ан белән амал кылсын өчен дип. Һәм инде һәрбер гыйлемнең төп максаты аны тормышта файда белән куллану. Һәм инде шулай гыйлемнең асылы булган Коръәндәге гыйлемне без дә үз тормышыбызда кулланырга тиешбез. Шуның өчен без Кур'ан-ы Кәримне өйрәнәбез. Моңа дәлил итеп булып китерә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзен. Инде бу хадис Имам Муслимдә китерелә. Пәйгамбәр алейхиссалам әйтте: "Кур'ан ул ди, яисә сине яклаучы ди, яки сиңа каршы булачак ди." Уйлап кына карагыз. Кур'ан-ы Кәрим сине яклар ди, ансы билгеле. Әгәр кеше нәрсә Кур'ан Кәримне укыса, Кур'ан Кәрим буенча яшәргә тырышса, кыямәт көндә синең өчен шәфаәт кылыр, яклар ди сине. Валакин шул вакытта ул да сиңа ди нәрсә, сиңа каршы булырга мөмкин ди. Ни хәлдә, кайсы вакытта бу булырга мөмкин? Әгәр без Кур'ан Кәримне укып, шуның буенча амал кылмасак, аңа каршы торсак. Шуңа күрә дә, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабаларына карасак, Абдулла ибн Мас'уд, Усман радиллаһу анһума, әгәр алар ничек Кур'ан Кәримне өйрәнә иделәр? Башта бер 10 аятны өйрәнеп, шуның мәгънәләрен аңлап, фикерләп, амал кылганнан соң гына башка 10 аяткә күчә иделәр. Бу сахабаларның мисалы. Һәм шулай Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям аңа килсәк, Айша анабыз нәрсә дип әйтте? Кана хулукуху ал-Кур'ан. Пәйгамбәр алейхиссаламның ди хулукы нәрсә булды ди? Кур'ан. Моны ничек аңларга кирәк? Ягъни Кур'андагы килгән әдәп, әхлаклар Пәйгамбәр алейхиссаламның тормышында чагыла иде, аны күреп була иде. Һәм инде шуңа күрә дә без дә тырышырга тиешбез. Шушы Аллаһ Тәаланың китабын,
шушы Аллаһ Тәала индергән китапны өйрәнеп, шуның буенча яшәргә тырышырга тиешбез. Мәсәлән, мисал итеп китерик. Аллаһ Тәала әйтә: "Я юхаллазина аману ауфу бил уқуд". Эй иман китергән бәндәләр динәрсә, бирелгән килүшеләрне, яисә төзегән килүшеләрне, биргән вәгъдәләрегезне динәрсә, бузмагыз ди. Җиренә җиткереп бетерегез ди. Һәм инде без мусульман буларак, әгәр бер килешү төзедек, мин мусульман, мин бу килешүмне нәрсә үтәргә тиешмен. Мәсәлән, икенче аятта Аллаһ Тәала әйтә: "Ва халлаллаху ал-бай'a ва харрама риба". Һәм ди Аллаһ Тәала нәрсә? Сауданы рөхсәт итте, халал кылды ди, һәм шул вакытта нәрсә? Рибаны харам кылды ди. Без мусульман буларак үзебезгә әйтәбез: "Мин мусульман ди, мин беләм Аллаһ Тәала миңа рибаны харам кылды, мин рибадан ерак булам, мин процентлардан ерак булам" ди. Башка аятта мәсәлән Аллаһ Тәала әйтә: "Я юхаллазина аману җтанибу кафиран миназ-занни инна ба'да-занни исм". Эй ди иман китергән бәндәләр, гоман итүдән сакланыгыз ди. Гоман итү нәрсәне аңлата? Русча әйткәнчә инде предполагать, предположение. Аннан ди ерак булыгыз ди, чөнки ди аның күпчелегендә ди нәрсә, кайберсендә ди нәрсә бар, гөнаһ бар ди. Шуңа күрә дә мусульман кеше берәр нәрсә күрсә, кардәшендә бер әйберне күрсә, ул нәрсә аңа инде аны аклый ул кардәшен. Теге предполагать итеп йөрми. Мәсәлән, күрде дә кардәше намазга соңга калганын бу уйлап тора инде. Бу дөнья куып, дөньяга батты, гөнаһлы булды. Менә мин изге бу гөнаһка баткан кеше дип алай итеп уйлап йөрми. Бәлки ул әйтә, бәлки бу кешенең зарури хаҗаты бар иде, өлгермәде дип кардәшем. Шулай итеп, кардәшләребез турында һәм гомумән кешеләр турында яхшы итеп уйларга тырышый. Һәм инде соңгы аятны китерик. Аллаһ Субханаһу ва тааля әйтә: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira." Һәм сезгә ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямда иң күркәм мисал, иң күркәм үрнәк булып тора. Кемнәр өчен ди Аллаһ Тәала әйтә? Кем ди Аллаһ Тәаләгә һәм кыямәт көненә иман китереп, Аллаһ Тәаләнең савабын өмет итүчеләр өчен һәм Аллаһ Тәаләне күп зикр итүчеләр өчен. Шулай итеп, әгәр инде без мусульманнар, әгәр инде без Аллаһ Субханаһу ва тааля иман китердек, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны пәйгамбәр итеп таныдык, Куръан-ы Кәримне китап итеп таныйбыз, ул вакытта шуңа ышанырга, шуның буенча амәл кылырга тиешбез. Ягъни үзебез өчен иң зур мисал, иң күркәм мисал итеп кемне сайларга тиешбез? Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә таралды, кайбер кешеләр мәшһүр булган кешеләрне, футболистларны, блогерларны, психологларны һәм башка кешеләрне үзенә үрнәк мисал итеп алалар. Юк, мусульман кешесе кемне үрнәк итеп үзенә мисал итеп ала? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны, Аллаһның илчесен мисал итеп ала. Булсын ул гаилә мәсьәләсе, берәсе килеп чыкты икән. Булсын ул балаларны тәрбияу мәсьәләсе, булсын ул иҗтимагый кешеләр белән ничек муамәлә кылу мәсьәләләре булсын, барчасы да Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның сирасында, сүннәтендә табып була, һәм аны үзебезгә мисал итеп алыйк. Ва кулу каули хада ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаири җамаатил муслимин иннаху хул гафур рахим ас-сами'уд дуа.